зал толы халык артистларның уйнавын тында алмый күзәтте. Үз роленә кереп китеп уйнаган Метрәйлеләргә әфәрин диясе генә кала. Гүзәл ролен уйнаган Рәзилә Хәбибуллина, судья Камилә Әхмәтвәлиева, әткәй белән әнкәй рольләрен башкарган Рүзәл Минхаҗев, Энҗи Галимованың һәр хәрәкәтеннән театр тормышы чагыла иде. Әйтерсең дә алар район үзәгенең түгел, ә дәүләт театры сәхнәләрен тута. Туфан Миннуллинның «Саташу» спектаклен сәхнәләштерәбез бүген. Ул нәрсәсе белән ошады, шул кадәр үтемле, 20 ел элек язылган булса да, ул бүген көндә дә актуаль мәсьәләләрне күтәрә, югалмый аның бүген көндәге торышы һәм бик уйландыра торган спектакль. Йөрәккә бәрә, менә үзеңнең нәрсә өчен яшәгәнеңне. Шундый гади генә сүзләр, ләкин шундый тирән мәгънәгә ия. Мин дә бу театрда, спектакльдә Фәридә ролен уйныйм. Бу кыз инде безнең судья булып килә. Ул шушы театрда дөрестлек өчен көрәшә. Ул барысында да дөреслекне тели, кешеләрне бик теге кыерсытмаска инде тырыша. Әсәрнең эштәлеге бүгенге көн тормышын чагылдыра. Әти-әнисен шушы дөньяга тудырган өчен судка биргән төп герой күпләрдә негатив фикер калдырса да, герой үз образын тулысынча ачып бирә алды. Бу спектакльне күргән шәхес яшәүнең чын мәгънәсен аңлаячак дип әйткән иде Рүзәл. Бу чыннан да шулайдыр. Сәхнәдә артист буларак беренче мәртәбә үзен сынап караган Метрәй авыл җирлегенең экс-авыл җирлеге башлыгы Айзат Гыйльфановка бирелгән Харис роле үз героен тапкан диярсең. Сәхнәдә дә бик яхшы уйнады. Кыскасы, Метрәйлеләрнең бу чираттагы җиңүе булды. Туфан Миннуллинның «Саташу» дигән драмасын карадык. Шул хәтле эчтәлекле, шул хәтле бүгенге көнгә туры килерлек театр күрсәттеләр безгә. Аларга бик зур рәхмәт. Аларның алдагы эшчәнлекләрендә дә уңышлар телисе килә. Позитив халык театрын зал алкышларга күмде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.